Анын бар 535 чакырынча мына уйлап табылган чыклай изобретение ташак. Уйлап чыгарылган. Ну, кешиф деген сыкланмай инде. Кешиф бар. Ну, эти 535 кешиф бар да, ошо деп каналар бар. Һәм аның иң данлыклысы ул Корал инде, корал. Шу туры чарасы, кешеләр белән туры чарасы. Ул шу өчен динамика туры чарасы. Шуңа күрә һәм шундый хәл килеп чыккан. Аны булган бер туганы, исеме, бу Людвиг исемле. Шул Людвиг үлгәч, матбугатта чыгаганнар хәбәр инде. Бу таганнар моны Людвиг Альфредны. Адольф Эспеш. Һәм чыгаганнар хәбәр. Нобель үлде, кешеләрне күпләп үтү чарасы, үлемнең атасы булган кеше үлде дип чыгарганнар иде. Имеш вакытлап бер кешеләрне. Һәм Альфред Нобель шушы хәбәрне укыганнан соң бик тә уяк булган. Шуннан да мин үлгәннән соң кешеләр дә сәйтерде. Нинди фикер кала, нинди мирас кала миннән соң. Аннан менә бүгенге көндә Нобель дигәч без барлык мәктәбез фәнне, фән белән бәйле булган бик күп ачышларны Нобель комитеты, Нобель премиясын. Әмма әгәр дә ул үзенең данлыклы васыятен язмаган булса, бөтен дөнья әйтер иде. Альфред Нобельнең иң мөһим ачышы динамит һәм динамит. Кешеләр үтерде, корал ясады һәм башкалар. Әмма без беләбез аны шундый зур меценат хәйрәче булар. Ул зур байлык туплый. Бу динамитта аны башка ачышларда аңа зур байлык китерә. Һәм шушы байлыгын ул байлыгын бүләп ишешкә бирде. Ишешкә, ягъни ул бөтен байлыгын васыятта нигезендә пешерә банктан чыккан бу байлык өстәмә байлыгында. Просто бүләп ишешкә премияга һәм 5нче премия ул 5нче исемлектә аның 5нче булып килә ул. Бу нәрсә дип әйтә, милләтләрне берләштерү, коллыкны юкка чыгару, аскәрләр санын киметү, тынычлык конгрессларына уздыруга булышу. Нәкъ шушы эшләрдә хезмәт күрсәткән шәхесләргә ташыга дип әйтә ул. Ну, коллыкны юкка чыгару мәсьәләсе ул шурда актуаль, ул шартларында хәзерге сөкендә инде ул бик актуаль түгел. Хәтта гәрчә халык көрәшләре башка әйтсә дә инде. Һәм инде бәлки сугышлар, каршы көрәшү сугышлар, тынычлык көрәшү. Шушы идеялар өчен тапшырыла тиешләр. Бу уникаль хәлат, гомумән, 9нчы гасыр ахырында дөньяда аны тынычлык өчен көрәшүче хәзерге көндә международный, гуманитарный, право дип әйтә торган нигә өчен көрәшүчеләр бар икән. Беренче премияны, тынычлык өчен беренче премияны, сез менә там сораган фолдера, ничек премиягә атаган. Nobel Peace Prize, ничек булат. Нобель тынычлык бүләге, Нобель тынычлык өчен бүләге. Тоже на дискуссию сорау. Тарих бесендә кайчанда туган иде дискуссия җитәчәк мәкалә. Кыскасы, шушы бүләкне 1901 елда беренче тапкыр тапшыралар һәм аның лауреатлары була шундый. Атаклы кешеләр әйтик, Анри Дюнан. Мин Анри Дюнанны бик тә яратам, чөнки аның фотоларында һәрвакыт күрәләр. Ул швейцар кешесе, ул нинди кеше, Анри Дюнан нигез салган халыкара Кызыл Хач комитетына, Международный Красный Крест. Ягъни шулай, әйтегез, гасырлар дәвамында сугышларны бар иде шундый, ну, язылган кануннары, һәм аларда кемдер битик, мөһим, мөһим түгел, һәм сугышта һәлак булган кешеләргә ярдәм итү, ул гомумән теге андый оешмалар юк иде, андый, ну, булса да инде шул монахлар, монахинялар дигәндәй, орденнар булша торган булганнар инде шул яралыларга ярдәм торганнар. Ә монда шундый бер дөньяви оешма, халыкара Кызыл Хач, әлбәттә инде Кызыл Хач инде ул с намеками на видео, ләкин бу швейцар белән бергә, Швейцария белән бергә, Швейцария кешесе. Шушы оешмага килә безнең. Һәм соңрак 60нчы елларда халыкара Кызыл Хач оешмасына шулай премия бирелә. Әмма иң беренче әйткәнчә, бу оешмага нигез салышкан. Анри Дюнанга бирелә. Аннан соң шулай, бу премияның беренче лауреатлары, алар барысы да бик тә лаеклы кешеләр. Бик тә зур эшләр белән, ягъни нинди эшләр инде бу? Әйтик, оешма нигез салышкан инде. Яисә бу кеше ниндидер хәрәкәт корган, оештырган, яисә бу кеше шөгыльләнгән, әйтик, иҗат белән, публицистика белән яшәтә, әйтик, данлыклы түгел хәзер, инде. Берта Зубнер кешеләр. Берта фон Зубнер, ул Нобель премиясын алган беренче хатын-кыз. Ну, тынычлык өчен бирелгән хатын-кыз. Но Берта фон Зубнер, мәсәлән, ул публицистика белән шөгыльләнгән, ну, шулай пацифисталь иде.
Пацифистная секондация пацифистлар. Но пацифистлар. Bizim bugün başlıklar buldu. Başlıklar arasında şöyle hatta harbi tarihsel meşene başlıklı dersler imal barak bir harbi. Hamal bir katı sütte pacifistlarını, liberallarını tarihsel meşene как положено. Аминда bu игра pacifistlar şunu şakşlar işte bildi. Но pacifistlar ya bu dikta aktual. Ne kadar ne konuşurken de türlü şirketlerinde matbuatta sürekli suğuş diye de suğuş bu konuştuğunda bayılgan bir premisin topşırlar uçlar, ana niş topşırlar niye aldı ne kuşaklar topşıranlar uçlar beri suğuş vaziyeti bilen suğuş aldı haleti bilen. Bugün biz nişikler üzerinde hissediyoruz suğuş aldı duran gibi. Kanda akış bilen Rusya'nın onda problemaları da var. Şu yakın geçmişte konfliktler devam ediyor. Başkalar 20 asır başı ne şunday. Мен мұны мен саясатта шетуге тарихшы белгілеп қабілген olarak мені жоқшы шамалаймын нәрседе Рим папасы Лев екінші ол мына 20 ғасыр башында бик каты шөгыльләнә шушы проблема белән. Ничек Новый Европа илләре берләштерергә. Папа Мына беренче булдыра алмый әлбәттә, чөнки Рим папасының бурые айрым илләрдә бар, айрым илләрдә юк. Италия халкы антынлар иде. Әмма Италия җитәкчелек атнамасы. Вакытта Италия белән папа мамашын көрәшкән зотлар иде. Франция барбар булды. Чөнки Франция инде 8 гасырдан бирле 5 гасырның вакытында биргән айтты шу үзенең сәясәтен дин аппараты сәясәтен. Кыскасы папа хрыста булдыра алмасын. Әмма бик күп шәхесләр Римда Римда папа өзі аның дәүләт сәләкәтебе ничектә булса Европа халыкларын сугыштан тыю турында көрәшкәннәр. Хәтта данлыклы Русия императоры Николай II дә мәгълүм булганча аның тәкъдиме белән Гаагада җыелган конференция 1898 елда булса, һәм анда беренче тапкыр тарихта айрым коралларның саны кимете турында карар кабул ителә. Ну, әлбәттә, карарлар җүнәлешәме, исән сорый бу вакытта беренче палео, деген нация берләшергә тырыш булса берәсендә, әмма сугыш алды торышы. Һәм әлбәттә пацифистлар күбәя. Чынлап да безнең булды бу макада Балкан сугышлары 1900 елларда, безнең булды Рус-Япон сугышы, әле сөйләм 1912 кадәр булган. Соңгы тәфсирләр 1912 кадәр булган вазия. Менә бу 1918 аралыгында премиялар булышлык өчен бүләкләр үзенә бирелмәгән. Ну, беренче рәттә бирелми. Чөнки беренче дөнья сугышы вакытында Беренче дөнья сугышы вакытында бүләк тапшыру бик тә сәер булыр иде. Һәм икенче дөнья сугышы вакытында шулай тапшырылды бу бүләкләр. Булышлык өчен бирелде. Аңа булар шуларда, директна шу пацифистларда, кемнәр аны булышлык өчен тырышкан шуларда. Инде сугыш беткәннән соң бердән тапшырыла Вудро Вильсонга. Вудро Вильсон беләсең бу. Мәктәптә анализлар тулышып, дөнья тарихында үткәч, дөнья тарихы курсларында Россия мәктәпләрендә инде шундый напараш, я була дигәндәй, бездә шулай диде. Вудро Вильсон Америка президенты һәм Вудро Вильсонның, бездә Америка кадәрлеме? Дөнья сугышы башланды. Һәм сугыш беткәндә килеп кысалар Америкада. Беренче сында байлар хакында. Һәм беренче тапкыр бу әйбәт килеп чыган 17 елда. 17 елда АКШ Германия сугышы киреше. Һәм как бы сугыш бетә, Америка җиңде. Һәм мин Америкага куштым, либерал демократ. Һәм нәрсә килеп чыга? Вудро Вильсон Америка президенты буларак шушы сугыштан соңгы хәлләрне көйләүдә катнаша. Һәм ул Париж конференциясында катнаша инде. Типа ничек килеп чыга инде? Менә Америка президенты Европада, дөньяда тынычлык урнаштыруда төп роль уйнады дип, аңа тапшырылган шу бүләкне. Без тамам бер шәхесне беләбез. Менә бүтән түгел генә, ничә бүтән түгел инде. 7 ел элек тапшырдылар Нобель премиясын, даже бунда үз булганда. Тапшырдылар Нобель премиясын безнең хөрмәтле Барак Обамага. Шулай Америка президентына. За что еще? За что еще Нобель премиясын Барак Обамага. Она тоже не ищет алдол, ты машины травили. Ну Вудро Вильсон машина. Реально учеда, она считает зубок курили.
Анан соң тагы бер игътибарга лайык булган шәхес ул Фритьёф Нансен. Фритьёф Нансен ул әллә швед, әллә норвег кешесе. Менә атаклы Нансен паспортлар төшкән бармы? Менә бу әйтергез, сугыш булдымы? Беренче дөнья сугышы нәрсә ул? Беренче дөнья сугышы ул 5 империяны юкка чыгарган сугыш. Беренче дөнья сугышы вакытында безнең катнашкан дәүләтләрдән менә Алмания империясы икенче ул безнең асылда таралды дигән мөмкин, димме? Империя буларак яшәп туктады. Әйләнде Веймар республикасына. Австро-Венгрия империясы безнең таралды. Аерым Австрия, аерым Венгрия, аннан соң Югославия дәүләтләре, анда теге сербларның, чехларның дәүләтләре корольлеге барга килде. Россия империясы шулай ук сугыштан соң таралды. Бу нәрсәне нинди менә 4 ел барган сугыш, ул 3 зур кудрәтле дәүләтне просто юкка чыгарды. Германия кутышкыч хәлдә калды. Германия кутышкыч ниләр көтәргә мөмкин. Россиядә башланды ватандашлар сугышы, гражданская война. Анысы һәм шушы карталар сәяси чикләр үзгәрү аркасында бик күп кешеләр калдылар ниндидер чикләрдән. Андай шул пленумнар бар, хәл әсирләр бар име. Һәм шушы әсирләр бу миллионлаган кешеләр, монда 100 кеше, 200 кеше түгел, миллионлаган кешеләр. Бу әсирләрнең сәяси статусы турында сорау килеп туа. Нәрсә эшләргә булганнар? Нәмә эшләргә? Бу сорау. Һәм нәрсә тәкъдим итә Фритьёф Нансен? Ул метеор хәтерләгән, ул иште октябрьдәге нәкъш әсирләр белән бәйле оешма инде. Һәм ул кертә паспортлар, махсус әсирләр өчен паспортлар. Бу паспортларның күпчелеге бирелә, тапшырыла Россия эмигрантларына. Бу паспортлар аларга мөмкинлек бирә кайда барырга, яшәргә. Кыскасы аларга инде бер статус. Бу зур казаныш чыннан да фәлән миллион кеше анда барысы белән бу сөкендә кебек кисен Европага. Бу сөкендә буларны килеп кәҗләр чөнки дәрә системасы уңайлырак бу сөкендә. Бүген бар төрле оешмалар, шул буманың бар әсирләр белән мигрантлар белән эшләү дәрәләре. Кстати, Верховный комиссар шу оешманың оның әсирләр белән эшләү директорлар белән эшләү оешмасы. Кыскасы Нансен, Фритьёф Нансен дигән кеше, кстати, ул сәяхәтче, ул поляк сәяхәтче барышы. Менә ул шушы бүләккә лайык булмасын. То есть абруйлы Казан тышында теге аңлашылган эшләр бар, бу лайыклы эшләгән, бик тә аңлашылай. Хәзер кызыклы фактор без. Нигеде буенча бу әйтеп инде 50 елдан соң ачыла номинантлар исемлеге. Беренче номинантларны анда исемлекләре дип ачылды, ил үтте, все нормально. Һәм бүләккә тәкъдим ителгән кешеләр арасында булган безнең данлыклы бөек шәхсебез, юлбашчыбыз, каһарманыбыз, сугышта җиңүчебез данлыклы Иосиф Сталин. Сталинга Сталинны иктифак итә икән булганнар, Нобель премиясенә mesela. Әмма бу әле нормально. Сталин теге аны төрле чыгарган мөмкин. Әмма кандидатлар арасында булган әле безнең Муссолини. Это Муссолини просто. Әмма Муссолини тоже нормально. Теге Муссолининең фашистик концепциясы ул нацизм түгел. Ул нацизмны барган күпкә шарары. Бар әле безнең данлыклы Алайз Гитлер. Һәм Гитлер шулай ук булган кандидат профессор вакытта. То есть шундай уйланылмаган шәхесләр дә тынычлык өчен Нобель премиясенә ия. Әлбәттә, фикер өчен түгел. Я Гитлерны мөмкин андырлый, дөрес фикер өчен түгел. Газлы конечно. Меня запросили. Аннан тагы безнең нәрсә? Әмма 2002 елның никадәр кызык булганлар өчен реформалар кирәк. Шундый кандидатлар булган. Әлбәттә, ничек аларны тәкъдим иткәннәр? Чөнки менә шул Гитлерга да каршы төрлечә булган. Моны тәкъдим иткәннәр, мәсәлән, 33 елда, 35 елда, кыскасы сугышка кадәр, сугыш башланганчы. Һәм әле ул зур җиһәтләр кылмаган. Гитлер нинди бу очракта тегәлде, нинди яхшы эшләре булган да? Ул бердән шул Алманиядә, Алманиянең статусы мәсьәләсен хәл итә. Алманияны күтәрелгән, менә таралган, җимерелгән Алманияны күтәрә. Моның өчен бүләк бирү мөмкин дә инде. Шундыйрак. Муссолини шулай гына тынычлык, товарган кисә дә. Бер көндә бит монда 43 елда тәкъдим ителгән премия. Менә шул. Тагын безнең булар белән аңлашыла инде. Ну әйттем, Обама шулай тапшырылды. Обама тапшырылды нәрсә өчен? Обама үзенең идарәсенең беренче елларында шундый бик зур
идеялар айтты. Яғни біз Ирактан шығараз ғаскерлерімізді. Шыннан да Ирактан Америка ғаскерлері осында шықтылар. Да, анда келіп толдар. Белгілі, Даиш, Ирак һәм Ливан ислам дәүләте оешмасы. Афганистаннан біздің ғаскерлер сәрішмәлі бар. Әмма Нобель комитеті үшін бұл вақытта Обаманың сөзінде жете қалды, аңада пұшылар бүләкіне. Қамда міне Обамаға тапсыру бүләкіне бұл бір жақтан алмашылмайды, екінші жақтан бұл бізге алмашылмайды. Екінші жақтан бұл қаманда Нобель комитетін тәнқид тұту үшін деген себеп болып қалды. Яғни бұл премия шундай битті сәйісләшкен, аванс беріледі, екіншісі, шанда Обама арқасында анда сқала келіп туды. Екі премия біздің шундай арқасында. Нобель премиясының демек, что еще было премия һәм әдәбият өлкәсендә Нобель премиясы. Әдәбият өлкәсендә шулай комитет арқасында үзгәртү бирделәр анда Боб Диланга. Күрәсең Боб Диланга? Ул җырчы. Һәм шулай аңа ни өчен? Әлбәттә, Боб Диланның җырлары бик тәэсирле мәгънәле, сүзләре Нобель премиясын тапшырган кем икән? Җыр авторына, җырлар өчен. Анда мәсәлән быел алды Кадзо Исигура, аның мәсәлән романнар, анда җырлар. Шуны салау тагын. Мөһим түгелсе. Иң мөһиме ул да булса 2017 ел быел Нобель тынычлык өчен Нобель бүләген алды. Атом төш коралын тыю өчен халыкара компания, халыкара хәрәкәт. International Campaign to Abolish Nuclear Weapons. Бір сорау. Дүнияда неше елде, қайсы елдерде атом төш коралы бар? Неше елде бізде бар дейді. Бізде бар. Татарстан ник түгел. Тосын дәүләт ник түгел. 5 миллион. Бар. Кореяда бар. Дүния Кореяда бар. Россия. Японияның өзінде қалдырып Яғни Россияда бар еді, Алмашыда біз білеміз же бар екен, 40 жылдан бері бар. Алмашыда ке ақшта бар, çünkü бірінші жыл ақшта болған. Ақшта бар. Һәм бар біздің Дүния Кореяда именно Дүния Кореяда болғаны түп түгел ресми роштама. Әмма 2006 жылдан осыған айдары анда бар деп, анда бар. Шулай бар біздің Қытайда. Анасы бар біздің Бүйікбританияда, Францияда, Хиндистанда, һәм Пакистанда. Хиндистан мен Пакистан мәңгілік дұшмандар, Пакистанда татып қалады. Шоңға мәңгілік бір сұшпаш тұрбысында. Пакистан һәм Израильда бар, Израильда шулай. Түгел ресми мәгълүмат түгел, әмма вероятно всего шулай болады. Шулай Американың бұл атом төш коралы НАТОның кайбер илләрендә саклана. Шунда әйтик шул Нидерландта атом төш коралы бар, ләкин Нидерландта түгел, атом ягъни Америка буенча. Һәм шуннан сорау туа. Атом төш коралын тыю өчен халыкара хәрәкәт, шуның өчен хәрәкәт, ни өчен алды премия? 9 илдә атом төш коралы бар. Һәм анда 10, 20, 30 байгыл көтү бит ул. Анда меңгәргә саны исәпләнә. Барсын дип беләм. Аңлашылмый. Һәм бу, нигә аңлашылмый? 2007 елда төзелгән бу оешма. Бу хәрәкәт ICAN дигән. Аның исеме дә шундый дип. Скажем, аббревиатурасына. Аңлашылмый. Ни өчен моны шулай бирделәр? Моңа кадәр бик тә охшамлыклар бар, тегене аңлап була. Беренчедән, безнең бүгенге көндә атом коралы мәсьәләсе диктатура. Дүния Кореясы. Дүния Корея анда шакшкада бүләгәсе, һәм бу актуаль. Икенчедән, сез бәлки белмисездер, әмма үтә түгелгә Birleşken Milletler Uyuşması'na kire торган 101 ил атом төш коралын тулысынча тыю турында килешүгә кул куйды. Кызыгалды. Һәм шушы 101 илнең 53-е бүгенге көндә әлеге килешүне ратификация итә, ягъни аны тулысынча кабул итте, салыштырды. Әмма бу килешүгә үзенең иленең территориясында атом төш коралы булган бер илләр кулланды. Ягъни, менә без булат белән килешү төзибез, без бер качанда анда
Совершенно. Biz kelishib bilsinglar, biz kelishib biz Lukashenko biz Mvambi tilida, Zambiyadagi bir xalqning tili Mvambi xalqining tilida kelishib turadi. Ham biz u kelishib deyishadi, chunki biz tilni bilmaymiz. Ham u tilni yotishi kuchli Rossiyada. Deymi? Ammo bu kelishuvga qo'l qo'ymayishadi Mvambi kishisi, aytik ayolning bugun degan uylar, Qozonda bu ishli tizimda. U ona qo'l qo'ymayishadi. Ham u seshib deyishadi. Biz kelishuvni deymiz, biz maqsad, ham bizga degan kino deymiz. Biz bu kelishni bilamiz. Ammolar bor. Bu mana bizning atom qurolini o'zida saqlagan deydilar. AQSh, Rossiya, Birlashgan Korollik, Angliya, Buyuk Britaniya, Fransiya ham Xitoy bular Birlashgan Millatlar Uyushmasining qo'rqinchli shurasining Sovet Bezopasligining doimiy a'zolari. Bular bu 5 yil tilasa mendek qarorga veto qo'ya oladi. Sizlarga kelishib tuzilmalar bor. Ham shu orada ular qaror qabullar maqsad, shu 101 maqsad ularga ishora mumkin. Ammo atom quroli bizni saqlagan yillar bu kelishishda. Ham ular uchun mana bu aykan degan uyushmaning ishonlik natijasi butunlay muhim tugul. Ahamiyatga ega. Shunga ko'ra bir yoqdan shundan da bu musiqada bizning dunyomizda atom tush quroliga qarshi kurashchilar bor. Atom tush qurolining eng qo'rqinchli charakteri olov endi bo'lmoqchilar. Ma'nolar kerak tugul. Ammo ikkinchi yoqdan atom tush quroli balki naqna shu atom tush quroli bo'lgan ko'ragina shu bombalar bo'lgan ko'ragina bizning qayber illar orasida chiqmay turadi konfliktlar, sug'ushlar. Shunda to'qnashishlar. Masalan, Rossiya bilan Amerikaning sug'ushuvi ko'zallik turadi. Rasmiy ravishda tergolistlar qarshi chiqqanda sug'ushuv yo'q. Bular aytganda, qaysi shirkat territoriyasida sug'ushuv, пожалуйста. Nasib bu har vaqt bizning Indoneziya yo'qlar bor, sog'liqni sug'ush maqsadida har kelib ular davom etadi. Bular yo'q. Shunga ko'ra balki bu uyushmaning ma'nosida shunday raqamlar. Ammo aktual masala bo'lgan ko'ra, shu Nobel komiteti shu bo'lib topshirdi. Nobel komiteti 11 человек yo'qincha shu bo'lib topshirgan edi, kimik qurolni yo'qqa chiqarish uchun kurashgan uyushmalar. Shulay kimik qurol tayyorlan edi, lekin ne darajada tayyorlan, ham ne darajada yo'qmidi, to'g'ri so'rab qisqasi, Tinchlik uchun Nobel premiyasi shunday. Biz aytamiz, mana aytik shul fiziologiya ham meditsina kasbidagi Nobel premiyasini, uning olgan olimlarning konkret ishlari bor. Ham biz aytamiz, shunda u ochiqlar qo'llanadi, aytik, rasmda rentgendan bilgan qo'llanadi rentgen. Aning u как раз таки на X-raylarni, o'zini oshirish uchun u olgan premiya. Bunda fan bilan bahsni olishlar. Ammo adabiyot ham tinchlik, pacifizm kerak. Shunday gumanitar ilmlar uchun bunda so'rovlar tug'ilib o'ldiradi. Shunday. Hamma men o'zim bu yilda Nobel premiyasini olishlar bilan kelishib bitmay. Mana bu ishlar bilan ishladi. Menga tugul birinchi bo'lib bu so'rovni qo'zg'atdi davlatli The Economist jurnalida ular chiqdi maqola, ular maqolasi shunaqa boshlanadi. Shundan da bir yoqdan bu yil Nobel premiyasi oluvchilarning ne uchun premiya olishlari anglashiladi. Ikkinchi qarasa, вообще boshlanadi. Shunga ko'ra, endi вообще boshlanadi degan proyektdan. Ishni boshlanadi. Mana shunday holda. Lekin shu vaqtda aytgancha, bitta obro'li zotli kishilarga layıklı uyushmalarning premiya olgan ishtirokchilari behisob. Bundan 3 yillikini premiyani oldi. Ismini hatırlayman, конечно. Ismini hatırlayman kazanış. O vaqtda bizni yoshlar edi, hamma hali u maktab yoshidagi bola edi. Hatırlayman, yigitda kazanış. Hali Pokistonda, hali Ironda u qizlarga ham maktab umuman bolalarga bilim olу mumkinligi uchun kurashgan kishi deganlar. Layıklı masalan, bu sukunda bizning ildə ana probleması da illərdə onlarla tegishli sifatlı bilim biri məsələsi diktatı var. Onlar şunu üçün qarşılayır. Onlar böyük işlər məsələn diktatlar işte. Amma bu yılda uyushma so'rov. Endi bu ishlar ustida mushkil ederiz. Amma ancha alar anchaga yetishmaymi, 10 yil ishida nima bo'lsa.